Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатин алга таба койбер темалар турында кыскача. Сойлауларда һәркем катнаша ала. Перинаталь үзәктә сойлаулар ничек оештырылачак? Футболда, баскетболда уйный алачаклар. Яршалыда универсаль майданчык ачылды. Сойлауларга санаулы көннәр кала, исегезгә төшерәбез. 18 яшькә җиткән теләге булган һәркем үз тавышын бирә ала. Моннан тыш, сайлау участоклары шәһәрнең медицина учреждениеләрендә дә эшләячәк. Мисал өчен, Кама балалар медицина үзәгенең перинаталь үзәгендә булачак һәм инде бала тапкан әниләр үзләренең гражданлык бурычларын үти алачак. Медицина учреждениесендә сайлаулар ничек оештырылачагы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Оксана Сейфуллина шушы көннәрдә икенче тапкыр әни булды. Хәзер аларның улы да, кызы да бар. Сайлауларга кадәр ул үзенең яңа туган баласы белән перинаталь үзәктә булачак, шунда тавыш бирәчәк. Предложили проголосовать, решила голос отдать непосредственно в стенах роддома. Муж у меня будет голосовать по месту жительства 8 сентября. Всех призываем к активной гражданской позиции. Все хорошо, замечательно. Юлия Сарксян әни булырга гына әзерләнә һәм бу хәлдә ул сайлауларны калдырырга җыенмый. Аның сүзләренчә, безнең киләчәгебез бары тик үзебезнең кулларда. Для нашей семьи это традиция, и очень хорошо, что в данных стенах перинатального центра организовали то, что можно прийти и проголосовать. Муж будет голосовать по месту жительства, а я тут. Это будет очень удобно для будущих мамочек. Перинаталь үзәктә билгеләп үтүләренчә, пациентлар һәр вакыт сайлауларда актив катнаша, ә персонал моның өчен барлык кирәкле шартларны да тудырырга тырыша. На каждом этаже организуется избирательная точка, в которой каждая пациентка может отдать свой голос и выполнить таким образом свой гражданский долг. Хәтта тавыш бирү көнендә кайбер ата-аналар гадәти булмаган патриотик исемнәр сайлый. Мисал өчен, узган ел Чоллы үз кызына Россия исемен кушкан. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларының сайлау уңаеннан мөрәҗәгать итте. Рәис ассызыклаганча, Татарстан бүгенге көндә төп икътисади күрсәткечләр, тормыш сыйфаты, яңа технологияләр үсеше, инвестицияләр кертүгә кызыксындыру дәрәҗәсе ягыннан илдә алдынгы төбәкләрнең берсе. Халыкара һәм бөтен Россия күләмендә зур чаралар уздыру майданы булып тора. Ул билгеләп үткәнчә, Республика Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутатлары үз бурычларын лаеклы үтәделәр, бигрәк тә пандемияның катлаулы вакытында. Шулай ук Россия президенты Владимир Путинның илнең суверенитет ныгыту курсын хуплаулар. Республика рәисе мөрәҗәгатеннән цитата. Күп эш башкарылды, шулай да хәл ителергә тиешле мәсьәләләр дә аз түгел әле. Шуңа да сезнең һәрберегезнең теләктәшлеге, ярдәме бик мөһим. Күмәк булсак кына без Татарстаныбызны яшәргә, эшләргә, гаилә корырга һәм балалар үстерергә, уңайлы итүгә ирешә алачакбыз. Без аны киләчәк буыннарга да шулай тапшырырга бурычлы. Республика башлыгы халыкны сайлауларда актив катнашырга чакырды, чөнки киләсе 5 елда Татарстанның нинди булачагы безнең тавышларга бәйле. Футболда, баскетболда уйный алачаклар. Яршалда универсаль майданчык ачылды. Ул Азия бистәсенең 17А15 йорты янында урнашкан. Бердә яшәүчеләр сөйләвенчә, иске объект күптән инде яраксыз хәлгә килгән. Шуңа күрә балаларга уйнарга урын булмаган. Яшь спортчылар белән хезмәттәшем аралашты. Быел иске объект сүтелде. Аның урында яңа универсаль майданчык барлыкка килде. Җирле халык моңа бик шат. Раньше это поле было просто в песке, были железные такие ворота, все было разрушено. А сейчас просто хорошее поле, где можно прийти после школы, поиграть с друзьями. Безмерно рады, потому что здесь у нас была ужасная площадка, проржавевшаяся, ограждения проржавевшие. Здесь кирпичи, камни, грязь была и что-то. Ну, не пользовался никто много лет, она была бесхозной практически. И взрослые выходят поиграть, и я выйду поиграть. Чоллы мэры Ноль Мәгдиев бердә яшәүчеләргә тагын бер күңелле яңалык җиткерде. Сюда зайдем с программой «Наш двор». Будем расширять проезды, новый асфальт, освещение. Значит, все, что положено, что мы делали для других дворов, этот двор тоже попадает. Төзелеш эшләре киләсе елда ук башланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Татарстанда Африка дуңгыз чумасы куркынышы аркасында быйыл ел башыннан 698 кыргый кабан атылганы. Бу хакта Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының баш ветеринария идарәсе башлыгы урынбасары Габделхак Мытыгуллин хәбәр итте. Хәзерге вакытта әлеге авыру буенча 20 субъект имин түгел. Алар арасында Татарстан белән күрше төбәкләр Мариэл, Киров, Түбән Новгород, Пенза һәм Оренбург өлкәләре дә бар. Киров һәм Оренбург өлкәләреннән даими рәвештә хәвефле сигналлар килә дип сызыклады баш ветеринария идарәсе башлыгы урынбасары. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда 1 августтан 31 августка кадәр Африка дуңгыз чумасын республикага кертмәү буенча айлык узды. Аның кысаларында 66 кыргый кабан юк ителгән. Яңа сезон башланды. Бу минутларда Чаллы хоккей клубы уенчыларының үй уены бара. Аларның көндәше Саратовтан Кристалл командасы. Хоккей буенча Россия чемпионатында 32 команда катнаша. Матч алдыннан башкарма комитет җитәкчесе һәм клуб президенты Фәрит Салахов спортчылар белән очрашты. Узган сезон Чаллы хоккей клубы өчен уңышсыз булды. Турнир таблицасында соңгы урын. Быел команда уңышка өметләнә. Состав тулысынча диярлек яңартылды. Приехали очень хорошие профессиональные парни. Команда собрана, но самое главное теперь нужно сделать. Понимаете, команды делаются. Вот этим мы сейчас занимаемся, ждем еще. У нас там нужно, конечно, нам нужно в количестве добавить еще игроков, профессионалов таких. Хоккейчылар белдергәнчә, сезонга алар әзер, алар инде берләшергә өлгергән һәм хәзер җиңүгә генә исәп тоталар. Собирается боеспособный коллектив, и вот так получилось, что приехал. Очень доволен, очень рад, и очень нравится город, и коллектив очень хороший, и только на победу будем играть в этом году. Равнодушных не будет в команде. Уенчылар белән клуб президенты Фәрит Салахов та очрашты. Ул спортчылар белән танышты, аларга уңышлар һәм җиңүләр теләде. Вместе будем делать результат. Вместе будем делать то, чтобы... я думаю, любые профессиональные клубы, у них две задачи, да, это победа и то, чтобы болельщики были довольны, им было интересно приходить на игры. 10 сентябрьгә кадәр Чаллы хоккей клубы үз кырында уйнаячак. Аларның беренче көндәше Саратов Кристаллы булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 9 по 14 сентября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Как он вам? Губошлеп? Или хладнокровный убийца?